Şiratdагы әдибебез Башкортстан язучылар һәм журналистлар берлекләре әгъзасы, Башкортстанның мәгариф отличнигы, шагыйре һәм чәчмә сүз остасы Гөл Мирхади, Гөлнара Шаймөхәммәтова. Ул Балташ районы үзәгендә яши. Балташ таңнары газетында хезмәт итә. Алмалы үләннәрен китабында тупланган шигырьләрендә иҗатчы туган җиренә, гаиләсенә, балаларына, сөйгән кешесенә мәхәббәте турында яза. Тәрәзәмдә кояш яна, пәрдәләремне ачам, кемнәр аңлар кояш булып, янар күңелне ачсам. Әйдәгез Гөл Мирхади, Гөлнара Шаймөхәммәтованың үзен сәхнәгә чакырыйк, бәлки без аңларбыз шагыйрә күңелен. Дивадан соң шығып бас, енді сәхнеге қалтырамас еріңнен қалтырарсың. Олай қалтыры тұрған кіші түгіл едім де. Шулай да бұл талантлы бұрайлыларының күршісі Балташ районынан, Батырша туған Қорыш ауылынан сізге шигрият сүйуші Қазандыларға ялқынлы сәлемлерімді жеткірем. Ирім кетті ішке Сібірге. Ялғыз башым дүния күтіп ятам. Ирім кетті ішке Сібірге. Балаларını кіші етер үшін мәжбүр ирлер Сібір йөрөргә. Айрым яшәү бәхет түгел инде. Акча бирми жанга җылылык. Burada җитеш кебек, яра күңел үзгәләнә тапмый тынгылык. Авылларның яме китте хәзер, урамнары белән Сібірдә. Хатыннары үзенә башка йөри, бер-берсенең хәлен белергә. Ата кулларыннан сөйлер чакта тере ятим бала күзләре. Шәшәк кебек кыска хатын гомре, түзмәгәне булыр, түзгәне. Гаилә түшәкләрен салкын ала, кыргыйлана бара ир жаны. Сабан күрми каткан басулардан ишетелә кебек җир зары. Игенчеләр йөри Себерләрдә, иген игеп улар шак түгел. Иген игеп алган акчаларын бала укытырлык хак түгел. Илем, нигә уңган егетләрең мәҗбүр читкә чыгып китәргә? Ник үзеңдә юк бер ышанышта алга карап тормыш көтәргә? Туып үскән җирдә солтан булып, гөрләп яшәр уңган улларың, оят түгелмени ташлап киткәч, эшкә сусап алтын куллары. Буш басуга карап зар еларга, шам кадарга минем хакым бар. Түлсіз қалған жерлер хәлендә біз, ире Сібір йөргән хатыннар. Ялгыштым мин синдә, тиң түгелсең, күңелемнән биргән түремә. Түрдә түгел урының, синең өчен аткан гөлләремә башка үрелмә. Ялгыштым сөю дип, түгел икән, әрнетергә туган хис кенә. Арынырга кирәк безгә аннан үзгәләнмәгә, тиз генә. Ялгыштым үземдә, миңа кирәк бар булмышым белән ярату. Кышагымда тәнне, уйларымны кирәк тарату. Ялгышканмын, гафу сорыйм синнән, син дә димәк миндә ялгышкан. Ярты түгел, бер бүтән мин, дәртем дә бар шул сагышта. Сагышларым белән яратырга күңел кирәк, кул түгел. Күңел кирәк икән, кул түгел. Гөлләремә башка үрелмәче, су сибүче гөлгә син түгел. Белсәм икән, бу шигырьне язарга тәргиш биргән Әлфия апаның сүзләре. Ындыр артыннан җыйган җиләк вареньесы белән чәй эчерәм әле мин сине кызым. Заман алга атлый дибез, атламый, шабып бара. Азга гына арбасыннан син төшеп калып кара. Артта калырга ярамый, оныталар, таптыйлар. Заман шакланып кына отстой дип атыйлар. Компьютерлар, машиналар, телефон һәм интернет. Яңалыклар башка сыймый, уйлап акыл китәрлек. Басмакларга басып кына майтарабыз зур эшләр, виртуаль дөньядан гына табабыз ярлар, ишләр. Шул кадәр алга киткәнбез, айда яшәргә исәп, тагын алга омтылабыз тизлекнең зурын өстәп.
Avılıma kayttım bugün. Küzge oyak baskanlar, aşılıp ыңыр жайылған, тынып қалған бақшалар, ындыр тобағында тынлық, ашлық та yok. Кешеде, қойдасың исерген шақлар құрған бұдай исіне, ындыр тобағы гүрлемей, туқтаған тегірмен де, Порт күрі риза икмәкне кибетке китергенге. Ындыр артында да тынлык, мол ошатмый балалар, таллар гына талгын жилге шыбырдашып алалар. Шыбырдашып алалар да тыналар мине көтүп. Мин заман белән бергә моннан барам тик үтеп. Без алга барган кебекбез. Авыл тәгәри артка. Мин дә газиз авылыма әйләнеп барам ятка. Сыйыр саклап, кашыш уйнап, такырлаткан урыннар пешенлек ителгән хәзер, ошап калган болынга. Ындыр артта үскән җиләк, авыз ит кызым дидең. Бу төбәкнең миңа газиз икәнен белә идең. Маллар да аз, балалар да хәзер уйнамый кашыш, дөнья көтәрлек яшьләр дә калага бетте кашып. Кыргый урман болынлыкка авыл әйләнгән шакта. Белсәң икән, замананың алгасы кайсы якта. Gülnara Şeymuhammadova. Әдибәнең күп кенә шигырьләре шир булган буры. Дистәләгән шигырен композитор һәм җырчы Эльвира Хаматнурова Алихан Нур көйгә төргән. Хәзер аның башкаруында Гөл Мирхади шигырьләренә иҗат ителгән җырларны тыңларсыз. Gül Mirhadi sözleri, Elvira Hammatnurova köyü, Yolsuz Kaldım. Yanır eşelerim koyda, yolsuz yalnız kaldım buranlarda. Getirelim durmuşumu jayla, yolsuz kalgan avul ortasında, en köydükte aziz balalarım.
сагышын ашкына барам. Рәхим итеп Ашкынып тор. кайтам. Туган җирем күкрәгәндә җырчы чишмәләр, юллар табырышып хәтта ташны тишәләр. Ургалалар якты төнлә көмеш суларын, җыр кушалар елгаларга табып юлларын. Еракларга ашыгып танып суага, яшел тугайлар аша юлларын таба. Бәләкәйдән җырларын күңелдә калган, йөрәгемнең түрендә урынын алган. Җырчы кызлар ашкыналар туган илләргә, ераклардан юллар табып буран җилләрдә. Үз илендә сайлар өчен улып талана, туган җирнең асыл нурлы җырлар таңында. Еракларга ашыгып танып суага, яшел тугайлар аша юлларын таба. Бәләкәйдән җырларын күңелдә калган, йөрәгемнең түрендә урынын алган. Ник сагындым туган җирнең моңлы җырларын, миңа килде чишмәләре сарык кышларын. Ашкынып кушмалап кундым туган илемә, танып буе чишмәләрен туган өемә. Еракларга ашыгып танып суага, яшел тугайлар аша юлларын таба. Бәләкәйдән җырлары күңелдә калган, йөрәгемнең түрендә урынын алган. Еракларга ашыгып танып суага, яшел тугайлар аша юлларын таба. Бәләкәйдән җырлары күңелдә калган, йөрәгемнең түрендә урынын алган. Яңгырдан түгел, күзләрем яшьләремнән яшьләнде. Яшенле төндә яшенме, яшьлегемме яшнәде. Шагыйрәнең Яшенле төндә дип аталган җыентыгындагы шигырьләр яшендә яшнәгән яшьлек мизгелләрен, яшь җилкенчекләргә хас уй кичерешләрен чагылдыра. Әйдәгез, шагыйрәнең үзен сәхнәгә әйдик. 2 еллап инде Ләйсән Якупова Кызыл таң гәзите редакциясында эшли. Ул әдәбият бүлеге хезмәткәре, Башкортстан һәм Русияның язучылар берлеге әгъзасы. Әйткәндәй, Ләйсәннең әнисе әдәбиятыбызның алтын баганасыдай шагыйрьләрнең берсе. Кушнаренко районы Әхмәт авылында гомере буе мәктәптә укытучы булып эшләгән Нәҗибә Әминова. Ләйсәннең агасы, якташыбыз Рәдиф Гаташ, Татарстанның халык шагыйре. Шундый әдәби даирәдә үскән Ләйсән, әлбәттә бәләкәй чактан ук сүз тылсымына ымсына. Әсәрләре аерым җыентык булып, беренче тапкыр китап нәшриятендә Яшьләр тавышы сериясында дөнья күрә. Әллүки журналында да эшләгән Ләйсән Якупова балалар психологиясендә яхшы аңлый һәм тирәннән белә.
2012 елда Яңа ел бүләге дип исемләнгән китабын кечкенәләргә бүләк итте. Лейсән Якупова, каршы алыгыз. Хәерле кич, дуслар, исәнмесез? Зур рәхмәт сезгә шулай безне ихтирам итеп килгәнегез өчен. Минем инде иҗатым, шигырьләрем алар күпчелек мәхәббәт темасына багышланган. Шуңа күрә мин сезне хәзер үзем белән мәхәббәт иленә кечкенә сәфәргә чакырам. Сезгә сөйләп ишеттерәсе килгән шигырем "Сагындым" дип атала. Сагындым, сагындым, сагындым үзеңне. Кабатлым һаман да шул бер үк сүземне, һаман бер үк юллар юллаган хатымда сагындым. Очрашса икәнбез тагын да, сагыштан нурларым качтылар күземнән. Ялыксам әйтергәм сагындым сүзеннән. Күңелгә бик якын, нәкъ синең кебекне сагынып яшәүдән дә мин бераз бәхетле. Зур рәхмәт, дуслар. Теманы дәвам итәбез. Һәм хәзер сөйлисе килгән шигыремнең исеме "Бирешмим". Бармакларымны сындырам, ирнемне тешлим, елыйсым килә. Шулай да түзәм, бирешмим. Үздем, кистем, утка салдым, янды күперләр. Ник мәхәббәт күперләре корыш түгелләр. Сындырам, тешлим, еламыйм, юк кирегә юл. Үздең икән, ахыргача үз сүзеңдә бул. Зур рәхмәт, дуслар, мәхәббәт шундый нәрсә инде, ул утларга да сала, соларга да мәхәббәт бәхет күкләрне дә күтәрә. Шулай да мәхәббәтнең бер яхшы ягы бар. Ул аның нәтиҗәсе, мәхәббәт нәтиҗәсе нәрсә инде ул, әлбәттә, балалар. Һәм чираттагы шигырем шушы темага, матурлык сере. Кызыл күлмәк кидем әле, кызыл миңа килешә. Яннарымда бөтерелеп, нәни кызым сөйләшә. Әнием, синең матуры, юктыр синең кебекләр. Үскәч миндә синең кебек, булыйм икән ничекләр. Матурлык серен сезгә дә, кызлар, белергә кирәк. Иң матуры булыр өчен әни булырга кирәк. Зур рәхмәт, сез бик елмаешасыз, матурлык серен барыгыз да аңлаган шикелле, афәрин. Һәм шигыршымны инде тагын бер кыска гына шаянрак шигыр белән тәмамлап куясым килә. Шигырның исеме "Кишер яфрагына". Телефон җырлый, ябышам, юк, синең исем түгел. Һаман хәбәр көтәсеңме, нигә юләрсең күңел? Килмисең, яратмыйсыңдыр, их син, кишер яфрагы, минем күңел бакчасына. Ник йөрәгең ятмады? Бар җиремдә камил кебек, сокланучылар күпме? Син генә кишер яфрагым таләп итәсең күпне? Ә мин сине юл купташлым йөрәгемнән. Күрерсең, барыбер гашык булырсың, соң булыр үкенерсең. Һәр кайсыгызга да үзенең кишер яфракларын гашык итә белеп яшәргә язсын. Лейсән Якупова. Инде әйтеп үтәргә кирәк, әле нәшриятта Ак дөнья дип исемләнгән җыентык дөньяга чыгарга чират көтә. Лейсән Якупова шигыренә язылган җыр тыңларга тәкъдим итәбез. Яратам дип аталган бу җырның көен шагыйрәнең якташы Резидә Сабитова иҗат иткән. Һәм ул аны үзе башкара да. Сәхнәдә Резидә Сабитова. Yaratасın mani
Yaratam diye üzerine bir kara değdi. Yaratam diyen sözüne bir kara tişirdi. Yaratam diye üzerine bir kara değdi. Yaratam diyen sözüne bir kara tişirdi. Yaratam bizimden deyip bizde koyasın gülüp Eytirge süzün abasın bilim alıp nameler Yaratam deyip özüne bir kere değdi Yaratam diyen sözüne bir kere tişirdi Yaratam deyip özüne bir kere değdi Yaratam diyen sözüne bir kere tişirdi Yaratam diye gözümde gözlerim gözlerimi Dilemin okşadığını yağınla sözlerimi Yaratam diye gözüne bir kere değdi Yaratam diyen sözüne bir kere tişirdi Yaratam diye gözüne bir kere değdi Yaratam diyen sözüne bir kere tişirdi Yaratam diye gözüne bir kere değdi Yaratam diyen sözüne bir kere tişirdi Yaratam diye gözüne bir kere değdi Yaratam diyen sözüne bir kere tişirdi Bizning sizga kichkina ig'vom bor. Shahar veteranlar sovetından. Ertaga 4-oktyabr kuni Abdulla To'qay ismidagi Qozon davlat filarmoniyasida soat 12da Bolqish veteranlar konserti. Kirib ushlay, rahim etigiz. Şiiriyetli, jırlı mumlu kişimiz ozağına da yakınlaştı. Adaklı Miftahıddin Akmolla etkençe, söz çıkar şairlerden hikmet bilir. Şuşu hikmetli söz, sırlı söz. Şiiri söz beyramın uyuşturuşu bütün Dünya Tatar Kongresi'ne en zor rahmetlerimizni yollayız. Belki kongres yetekçilerinin de bizge aytır sözü, dilekleri vardır. Söz bütün Dünya Tatar Kongresi reisi Rinat Zinnur ulu Zakirovga rahim etigiz. Sahnede hatun kızlar, zalda hatun kızlar. Nindi zaman bu? İlla Sibir'de Teman'da bir gayret bizge anlattı. Mina Ali Efendi mine bu kişi turunda gül hatun kız şaireden alıp kilim diye geçmeytem halık diye alırız mısın biz alarga? Mine indi 2 saat yarım boyuna sahneden zalga жылылык bir kile. Biz Tatar hatun kızlarının nindi ruhi kişkeye ekenin tarihten da biliriz. Bırıngı yazmalarda da olturda aytılgan irler suğuşup kırılıp bitkenden soң şuluk krallarını alıp hatun kızlar baskanlar. Uzgan gasırının ahırında Tatar tiyatro sahnesinde
атаклы Марсель Сәлимҗанов бер спектакль куйды. Ул анда хатын-кызлар biraz ниндидер сәеррәк, мин үземчә шулай дип таптым. Ниндидер хатын-кызларның үз-үзен тотышларымы дөньяда, бу дөньядагы ролен йомшаграк итеп күрсәткән иде. Мин Марсель Климичкә махсус барып, аңа булай дидем. Марсель Климич, тарихтан билгеле безнең хатын-кызлар ирләре кырылып беткәч, корал алып каршы сугышканнар. Мондый хатын-кызлар булган, аларның рухын рәнҗитергә кирәкми, татар сәхнәсенә көчле хатын-кызлар менгезергә кирәк дип әйткән идем. Менә шушы әйбер ул анда менә булай бит тә бар, булай да бар дип әйтте, иҗат бит инде ул шундый дип. Ләкин менә мин үзем гомер буена татар хатын-кызларының рухының ныклыгына хайран калып яшим, һәм шуңа сөенеп яшим, һәм шуны үзем татып яшим. Менә мин шулай дип әйтер идем. Чөнки